Тапшыруыбызның тагын бер матур өлешен без иске кулатка егете Илдус Камил улы Абдуллинга багышларбыз. Бүген ул үзенең 30 яшьлек матур юбилеен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан әтисе Камил, әнисе Зәйтүнә, кайнанасы Гөләндәм, кайнатасы Нил, яраткан хатыны Гөлназ һәм кызы Амира котлыйлар. Тормыш иптәшемне үз юлымда очратып, мин башлап аның бик нечкә күңелле кеше икәнлеген аңладым. Аннары яшьлек мәхәббәте җитди хисләргә әверелде һәм без гаилә корып яши башларга булдык. Илдусым бу юлы да сын атмады. Гаилә башлыгы вазифаларын үз өстенә алып, матур гомер итеп киләбез. Шатландырып торучы кадерле кызыбыз бар. Арабызда булган хисләребез, күзләребез тимәсен, көн саен арта гына бара. Мин иремә бик рәхмәтле. Алда да шулай матур иттереп яшәсә идек. Яраткан кешем бар бу җирдә. Син бит ул, син генә алтыным. Елмаеп бер генә назласаң, югалтам сыман мин акылым. Йылдыздай балкыйлар күзләрең, кулларың иркәли тәнемне. Иреннәр иренгә тигәндә син генә аңлыйсың хәлемне. Бергәләп тибәләр йөрәкләр, эримен мин синең кочакта. Бер сәгать югалып торсаң да, бик авыр үземә шул чакта. Барлыйсың, саклыйсың үземне, син мине яклаучы, терәк тә. Яратам мин сине, тик сине, урын юк башкага йөрәктә. Кадерле әтикаем, юктыр минем өчен синнән дә ышанычлырак кеше. Син кем кызы дип сорасалар әйтер идем. Карагыз, мин әтием кызы булам дип. Мин бит сиңа тышкы яктан да, эчке яктан да нык ошаган диянием. Син эштән арып кайтсаң да, беренче булып минем яныма чабасың. Әнкәем көнләшеп куйса да, иң башлап мине күтәреп кочып аласың. Раббым сиңа озын, саулыклы гомер бирсен. Мин сине бик нык яратам. Мин әле бик кичкенә дип, күрәм әти, уйлыйсың. Бер ни дә аңламыймын дип үз эшеңнән сулыйсың. Мин барысын да аңлап, тыңлап утырып торам. Алга таба дә үскәчтән яшәргә ният корам. Дә үсеп җитәрмен дә дим, әтиемә бәхеткә кайтырмын алып иң зурын машинасын бүләккә. Аннары син теләгән күлгә балык тотарга, без барырбыз икәүләшеп, өйрәнеп тын торырга. Я булмаса икәү бергә футбол карарбыз әткәй. Орышса да, кычкырса да булды диеп индәнкәй. Бераз гына син көт әле, тиздән үсеп җитәрмен. Ни теләгән эшләреңне сиңа бүләк итәрмен. Хәзергә котлы булсын 30 яшьлек бәйрәмең. Бездән кабул итеп син ал матур теләк бәйләмен. Кадерле улыбыз, син ярдәмчел, ышанычлы улыбыз булып үстең. Хәзердә син улыбыз, безнең таянычыбыз, терәгебез. Безнең өчен гел борчылып, бар туганнарыңны гел кайгыртып яшисең. Авырсак та, гел яныбызда булырга тырышасың. Шундый йомшак күңелле улыбыз булганга без бик бәхетле. Алга табада безгә синең һәр адымыңа сыкланып, синең белән горурланып яшәргә язсын. Безнең киявебез Илдус кайсы яктан карасаң да бик булдыклы, эш сөючән, бик уңган, шул ук вакытта тыйнак, якты күңелле ир-егет ул. Һәм без аның шушы матур сыйфатларына сыкланып туя алмыйбыз. Һәр вакытта да шундый булып калуын телибез. Кадерле киявебез, матур бәйрәмең 30 яшь тулу көнең котлы булсын. Туачак таңнарның, киләчәк көннәрнең кояш кебек якты, нурлы булуын телибез. Мәхәббәтең чишмә суыдай саф, бәхетең шомырт чәчәгедәй ак булсын. Яшь гомерләр кабатланмый, бәйрәмнәр кабатлансын. 30 яшь ул канатлы чак, җаннарда канат калсын. Җаннарда канат калсын да, давыллар ярып барсын. Гомерләрнең һәр бер көне бәхеткә алып барсын. Илдус, якыннарыңның теләкләренә кушылып, без сиңа якты киләчәк, шатлык, бәхет, мәхәббәт тулы көннәр телибез һәм бәйрәм бүләге итеп хәзерге җырны багышлыйбыз. Yarattam ezelip, tik sine
başka bir kimi tügel Sinegin esiye Mekabetle güne Üzümü saylağını yazmıştı Yolların bir gelle bitermez Seninle min sinne Men yapakitli termez Seninle min sinne Men yapakitli termez Üzümü saylağını yazmıştı Yolların bir gelle bitermez Seninle min sinne Men yapakitli termez Üzümü saylağını yazmıştı Yolların bir gelle bitermez Seninle min sinne Men yapakitli termez Seninle min sinne Men yapakitli termez Men yapakitli termez